Bu yıllar benim байлығым, benim ötken yıllarım, табышларым, югалтуларым, 25 yıllап булгандыр инде. Шул хәвәскәр җырчылар бүтән сәхнәне биләп алды. Сыйфатлы музыканы профессионаллар гына булдыралар. Профессиональ башкару, профессиональ уйнау, дөрес, төрле жанр алар яшәргә тиеш. Ләкин барбер ниндидер профессиональ дәрәҗә булырга тиеш. Мин бик бәхетле хатын булганмын икән. 36 ел менә шулай уч төбендә генә йөрткәннәр икән. Мин беренче булып аңа гашыйк булдым. Һәм инде аны күрер өчен мин көн сайын яңа җыр өйрәнәдер идем. Һәм студияга таба юл тотадыр идем. Ильяс, беләсеңме, ул мәхәббәт ничек көчле була икән. Үз юнәлешеңне табып, профессиядә рәхәтлек алу, шуннан да зур бәхет юк. Ашыктан ашык әңгәмә Мәйдан каналында 23 июнь кичке сәгать 8-дә.